2013 елдан Татарстанда үзара салым программасы эшли. Быел Күкмара районы Улыяз авылы җирлегендә авыл территорияларын комплекслы үстерү гранты һәм үзара салым белән асфальт юл салына башлады. Быел инде җирлегебезгә именно шушы юллар буенча инде 3 грант бирделәр инде. Шуның берсен инде монда түбән казакларга кулландык. 2 миллион грант и 1 миллион үзара салым акчасына менә 3 миллионга 390 метр асфальт юл түши алдык. Улыяз авылы җирлегенә югары казаклар, түбән казаклар, Балыклы һәм Улыяз авылы керә. 2021 елның җәендә бу авылларның үзәк урамнарында асфальт юл җәелде. Без карадык инде җыелышта кеше башына 2000 сумнан ишара дип. Халык риза булды. 2000 сумнан менә 100% шушы асфальтлауга тотылды инде үзара салым акчасы. 200 елга якын тарихы булган Түбән Казаклар авылы халкы моңарчы үзәк Муса Җәлил урамында асфальт юл күрмәгән. Без монда бик баткакта яшидер инде. Монда электрик заманда бик бөтенләй сазлык җирлек түгел. Ну таш җәйдиләр бер вакытны колхоз кеше белә, авыл советы кеше белә. Хәзер инде асфальт җәелде. Асфальт юл торгына 3 метрлы булса да, авыл халкы булганнан бик канәгать. Аның киңдә инде 3 метр асфальтта инде 4 метр юлның кырые. Моны инде үзебез инициатива белән генә түгел, халык белән киңәшләшеп. Бик әйбәт мондый программалар булгач, бик рәхмәтле инде. Мен велосипедта элдертеп йөрим. Кайбер авылларда үзара салымга акча җыю зур проблема булса, монда халык дус һәм бердәм булганлыктан тиз арада акчаны җыеп, шул вакытта аткан грант акчасы ярдәмендә юл сала башлаганнар. Бик риза булып бирәбез. Безнең өчен бит ул. Ул анда-монда китә торган акча түгел. И хөкүмәт тагы өстәмә 4 өлеш тагы арттырып бирә. Шуның белән безнең тегеләгенә көч итмәсе авыл халкының. Бу хөкүмәт тә файда итә. Колхоздаган өлеш чыгара. Менә шуның белән без әйбәт чиста юлда йөрибез хәзер. Шулай ук башка елларда үзара салым акчасына шишмә салганнар, ял итү паркы төзегәннәр һәм киләчәккә дә зур планнары бар. Җәяүләләр күпре эшли алдык 300 меңгә эшләтеп куйдык планы. Нәһә шушы арада безнең 3 урынга пожарный гидрант куелачак. Уннан тыш инде күпме кала безнең үзара салым акчасы. Без караган идек клубка инде культура йортына инде спортивный инвентарьлар алырга дип. Бу авыллардан күренгәнчә, үзара салым программасының нәтиҗәсе төзекләндерелгән юллар, чиста урамнар, шишмәләр, ял итү парклары, гомумән алганда авылларның үзгәргән яңа заманча тышкы күренеше. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динар Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.